Сәлем достар. Эфирда топ-клип тапшыру һәм аның алып барышчысы мин Айрат Ильясов. Бүген 23 февраль, Ватанны саклаучылар көне. Әтиләрегез, бабайларыгыз, егетләрегезне котларга оныткансыз икән, ашыгыгыз. Бәйрәм бетә бит инде. Әлеге чыгарылышта резидентлар белән батырлык турында сөйләшербез. Нәрсә ул батырлык? Әлеге сорауга бергәләп җавап табыйк. Киттек. Ни кызганыч, топ-клип кагыйдәләре шундый, һәр тапшыруыбызда бер резидент белән саубуллашырга туры килә. Әлеге клипне тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карап узыйк. Дин парасын йөртеп чаба поезд, ашкын авыл синең яныңа. Вагоннардан алда йөрәк чаба, икет кенә каршы алгына. Вагоннардан алда йөрәк чаба, икет кенә каршы алгына. Җилләрдәй очам алга, тик сиңа синең янга, мин сөю канатында. Тик яшел утлар яна, бәхет илендә таба, сиңа кайтыр юлларымда. Сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле тагын бер резидентыбыз белән саубуллашабыз. Игътибар экраннарга. Бәйрәмнәрдә бергә булыйк, күрешеп, йөрешеп торыйк, аралар җылы торсын. Туганлык бердәмлегеннән, җаннарның бергәлегеннән, тормышлар матур булсын. Чәчәкләрнең алларыдай, татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез озын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундый булсын, минем туганнарымдай. Булса туган шундый булсын, минем туганнарымдай. Топ-клип тапшыруының һәр чыгарылышында яңа клиплар белән таныштырып киләм. Бу юлы алар хәтта икәү. Беренче премьераны каршы алыгыз. Сакласындырмам, синең куллары жылы, мин бит бәйләм, өшетмәсең аны тундырмам. Сөюләрем бар сиңа бирәм, син бит минем якын үз кешем. Синең карашың, мин бит бәйләм, шул карашларыңнан исердем. Сөюләрем бар сиңа бирәм, син бит минем якын сиңа бирәм, өзеп алып йөрәк түреннән. Мин бит беләм синең йөрәгеңә, күптән минем шәшкә шигергән. Сөюләрем бар сиңа бирәм, син бит минем якын үз кешем. Синең карашың, мин бит беләм, шул карашларыңнан исердем. Сөюләрем бар сиңа бирәм, син
bit benim yakınız kişi senin karışın min bit bilen şu karışlarından üsürdüm sevgilim var sana direm sen bit benim yakınız kişi senin karışın min bit bilen şu karışlarından üsürdüm senin karışın min bit bilen şu karışlarından üsürdüm senin karışın min bit bilen şu karışlarından üsürdüm Хәзер икенче клипка күз салыйк. Клипне ошатсагыз, резидентның коды белән 1320 номерына тавышлар юлларга онытмагыз. Yazlar kilidi, күңелләрдә ташкан исрәмин шомарт исенә без танышкан тәүге сөю кичен мин сагынып искә төшерәм исеңдәме иркәм язгы кичләр тәүге сөю тәүге үбешү таң аттырган шаклар капка төптә көткән шаклар кабат күрешү исеңдәме иркәм язгы кичләр тәүге сөю тәүге үбешү таң аттырган шаклар капка төптә көткән шаклар кабат күрешү шымыр чәчәк аткан язгы кичтә бүләк иттең гөлләр бәйләме мәхәббәтән исереп йөргән шаклар көтеп алган сөю бәйрәме исеңдәме иркәм язгы кичләр тәүге сөю тәүге үбешү таң аттырган шаклар капка төптә көткән шаклар кабат күрешү Yazlar kilidi, şımırt islərine isirəm Ütkənlərgə yigirib kiri qaytıb Seni sağınım, iskə düşürəm İsingdəmi, irkəm yazgı kişilər Təvgü süyü, təvgü übüşü Taң attırğan şaklar qapqa töpdə Kötkən şaklar qabat görüşü İsingdəmi, irkəm yazgı kişilər Təvgü süyü, təvgü übüşü Taң attırğan şaklar qapqa töpdə Kötkən şaklar qabat görüşü Taң attırğan şaklar qapqa töpdə Kötkən şaklar qabat görüşü Kötkən şaklar qabat görüşü Илнар Сабирҗанов фикеренчә, батырлык ул рухи көч. Кемнән дә булса гафу үтенә алу, гаебеңне тану, физик батырлыкта 1000 мәртәбә яхшырак дип саный Илнар. Аның Елмай али клибы өчен 203 коды белән тавышлар юлларга онытмагыз.
Сирите сыман бар жер шарын барлығы ғаләмнің Сен елмайсаң жылы жилер есіп Иркелерлер сыйпап шешімнің Әйдәлі елмай, елмай, елмай әлі Сен елмайсаң мен абек көңілін Нұрлы қияш назлап жылытқандай Шатландырсың бәғір кәйім мені Әйдәлі елмай, елмай, елмай әлі Сен елмайсаң мен абек көңілін Нұрлы қияш назлап жылытқандай Шатландырсың бәғір кәйім мені Көкні ярып құшлар ұшқан шақта Толқынлана деңгіз сулары Гуя ярға хислер ташып тұрам Еске алсам бірге шақларны Әйдәлі елмай, елмай, елмай әлі Сен елмайсаң мен абек көңілі Нұрлы қияш назлап жылытқандай Шатландырсың бәғір кәйім мені Әйдәлі елмай, елмай, елмай әлі Сен елмайсаң мен абек көңілі Нұрлы қияш назлап жылытқандай Шатландырсың бәғір кәйім мені Күннәр ешлік ұзып бара Қарамын мен ұзған елларға Алда еллар алар үрге аша Сен елмайып шықсаң қаршыма Әйдәлі елмай, елмай, елмай әлі Сен елмайсаң мен абек көңілін Нұрлы қияш назлап жылытқандай Шатландырсың бәғір кәйім мені Әйдәлі елмай, елмай, елмай әлі Сен елмайсаң мен абек көңілі Нұрлы қияш назлап жылытқандай Шатландырсың бәғір кәйім мені Әйдәлі елмай, елмай, елмай әлі Сен елмайсаң мен абек көңілін Нұрлы қияш назлап жылытқандай Шатландырсың бәғір кәйім мені Әйдәлі елмай, елмай, елмай әлі Сен елмайсаң мен абек көңілін Нұрлы қияш назлап жылытқандай Шатландырсың бәғір кәйім мені Нұрлы қияш назлап жылытқандай Шатландырсың бәғір кәйім мені Шатландырсың бәғір кәйім мені Достар, исігізге түшірем, қайырсыз ұнытмағансыздар инде 15 апрель күнні пирамида көңіл ашу залында TMTV премияларын тапшыру тантанасы узашақ. Элвин Грей, Зейнеп Фархиддинова, Айдар Галимов, әйін мұхиме Айрат Ильясов та булашақты. Келмей қалмағыз, білішмәлер үшін телефон 297-43-77. Ей, хәтерсіз, мәтрушка салырға ұнытқанмын екен. Hey qarşı, qartaydın şul indi. Бар иде бит синең дә. Ут кебек матур шакларың, Табиғатны һәр көнедә жылы аяз тыйыла Күңіл құяшы әгәрдә Сүрілмеген оқыса Уф, табими, табими Яшәргә дә яшәргә Ғүмерләр тик бір бирелә Қадір кирәк белергә Уф, табими, Яшәргә дә яшәргә Ғүмерләр тик бір бирелә Гөрләп кирәк яшәргә
сайрый Күңелне юатырга Та дими, та дими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Та дими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Туганнар сау сәләмәт Шул зур байлык дөньяда Ник бейеме юлдырыйк бит Кештәр барда җаннарда Та дими, та дими Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Та дими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Та дими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Та дими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Гөрләп кирәк яшәргә Гөлдәния Хайруллина фикеренчә, кешенең батырлыгы эчкерсез рәвештә яхшы гамәлләр кылу. Рәхмәт көтмичә кешегә яхшылык эшләү. Менә ул чын батырлык ди җырчы. Яхшылык кылыгыз, дуслар. 13-20 номерда 207 кодын юллагыз.
Гөлназ Сакаева әле дә бер батырлыгын хәтерендә саклый. Трассада барганда алдымдагы бер машина юл читеннән төшеп китте. Шок хәлендә калдым, ләкин үземне кулга алып, машина янына барып, ярдәм иттем дип искә алды җырчы. Шатланышып яшәгезче, хөрмәт итеп бер-берегезне, исән генә булагызчы, сезнең яшәү безгә кирәк, бергә яшәгәндә, без бер бөтен икән димәк, исән генә булагызчы, яшәү безгә кирәк, бергә яшәгәндә, без бер бөтен икән димәк, бергә яшәгәндә, без бер бөтен икән димәк. Ошаткан клипларыгыз, яраткан җырчыларыгыз өчен 1320 номерына тавышлар юлларга онытмагыз, дуслар. Топ клипта кем беренче урынны яулавын бары тик сез генә хәл итәсез. Ә хәзер киләсе резидентны тыңлыйк. Кыр казылары җырлап, кыр казылары еллап, каңгылдашып оча көз җиткәч. Кыр казылары җырлап, кыр казылары еллап, каңгылдашып оча көз җиткәч.
Йөрәк әрнеп кала, йөрәк сыкрап яна, кыр казлары кебек син киткәч. Йөрәк әрнеп кала, йөрәк сыкрап яна, кыр казлары кебек син киткәч. Әллә яшьләр тама, әллә яңгыр ява, юлларыннан киткән кошларның. Әллә яшьләр тама, әллә яңгыр ява, юлларыннан киткән кошларның. Yıllar mini süte, sen unutma jirde min barın. Yürek seni köte, yıllar mini süte, sen unutma jirde min barın. Jirde min barın. Yürek seni köte, yıllar mini süte, sen unutma jirde min barın. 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 Батырлыкка килгәндә кичә бер әбине юлдан чыгардым. Күз белән генә озаттым дип елмайды Мирхат Гайсин. Шулай ук Мирхат 23 февральне атна сайын бәйрәм итәргә дә әзер булуын җиткерде. Бик шәп бәйрәм ди. Мирхат, ай сайын билгеләп үтсәк тә ярап торыр иде әле. Алтын пармакларны салып балык туты күлләрдә, күрәсеңме безне мактап тургай сайрый күкләрдә. Күлләре, күлләре, шул зәңгәр күлләре, мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре. Күлләре, күлләре, шул зәңгәр күлләре, мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре. Әйдә җаным күлгә төшеп куелып без суларда, моңа кадәр мин белмәгән булган икән кайларда. Күлләре, күлләре, шул зәңгәр күлләре, мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре. Күлләре, күлләре, шул зәңгәр күлләре, мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре.
тыңлык күккә карап тургайларның җырларын, алларда битмәс яди бүллә итә моңнарын. Күлләре, күлләре, шул зәңгәр күлләре, мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең элгәре? Şul zəngəri külləri Min bitini bugün gördüm Qayda yurdun ilgəri Min bitini bugün gördüm Qayda yurdun ilgəri Qayda yurdun ilgəri Min bitini bugün gördüm Qayda yurdun ilgəri Салават Миниханов һәм гүзәлем батырлык эшләгән кеше ул турында сөйләргә тиеш түгел дип саный. Мактану сыман килеп чыга бит ул, диде Салават. 23 февраль көнне без әтигә котлаулар әзерләйдек. Минем өчен әти һәр вакыт үрнәк булды. Ул Татарстан өчен көрәшә торган кеше иде. Мин аның белән әле дә горурланам, диде Салават. Әбиеңім үйге қайтқаш, Ой, білейін, бұларға бет ілеге юнға келмегендер. мен аңарға айттым, Оралы зейтіне отыралар бұлар. мен үйге құя. Бұларны кіргеш, мен бет бір толтырам бет. Соннан берілі, үйге тәртіп, аңладың ма? Әкият сатма инде. Күшкелер қайттық, юлар жоқмышла бұтыралар, хамаша іші бұтыралар, шақ қатардың ұрамдарына кіремегендер. Бұл менде қайыл бұл шығарға керек. Бар қыз, бар. Бабай. Dinle. Kötme. Yükten açsam kuzum bilmem nişik düzüm Qabatlana ötken günlerim Şuluk sağıt sabah yumağın kır koydan Nige gerek mina bu bela Ellesinde mine oynap yürüdüğüm Dikşiresin günde eşimini Orıp iyiye koydan şeyde kaynamadan İşte bunu uluyor şoba Ay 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 Nişik yaşar biz Belay Ay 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 Yalnız yaşanır Kolay Ay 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 Nişik yaşar biz Belay Ay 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 Yalnız yaşanır Kolay Bir qarasaq buylap, riza bulub soylap Qovuşduq biz irkən tuyosap Şunun için canım durmuş yemin tatıp Birge yaşav gerek ut yanıp Ay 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 Məngiga birge şulay Ay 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 Yaşarga yazsın Xıday Ay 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 Məngiga birge şulay Ay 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 Yaşarga yazsın Xıday Ay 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 Məngiga birge şulay Göbər, Neyleğen preyber kuşedim. Mene kızım benim kilim bulup çıkanda kilim kulmayın, gelişip durup. Erişi. Dur,
Dur. Neşe bededin şu korkutup. Ebisi, Neşe bildi? ebisi min seni şunda yaratam. Ay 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 Мәңгегә бергә шулай Ay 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 Яшәргә язсын Ходай Ay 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 Яшәргә язсын Ходай Зарина Хасаншина 25 февраль көнне әтисен һәм энесен котлыячак. Бүләкләрне үземә ошаганнарын, алар ошатырдайларын сайлыйм. Энемә күбрәк спорт әйберләрен алырга тырышам. Ул минем спортсмен диде Зарина. Мен сұраумын юра алдында Тұрамын язмышлар ярында Мен сені көргәштін ышандым Дүнияда махаббат барына Өмірім апа бик ярак Барасы юлларым ұзын Яқтыртып күңелім күкләрін Қабынды махаббат йылдызын Өмірім апа бик ярак Барасы юлларым ұзын Яқтыртып күңелім күкләрін Қабынды махаббат йылдызын Мин сине гел эзләп йөргәнмен Төннәрен төшемдә күргәнмен Пышылдап дәшсәм дә исмеңне Бәхеттән сул кылды йөрәгем Гомерем апа бик ярак Барасы юлларым озын Яктыртып күкләрін Қабынды махаббат йылдызын Ғүмірім апаға бик ярак Барасы юлларым ұзын Яқтыртып күңелім күкләрін Қабынды махаббат йылдызын Синле һәр мизгелем мәңгелек Кадерле тик синле көн-төнем Гомергә яратып туя алмас Мәхәббәт йылдызым син минем Гомерем апа бик ярак Барасы юлларым озын Яктыртып күкләрін Қабынды махаббат йылдызым Ғүмірім апаға бик ярак Барасы юлларым ұзын Яқтыртып күңелім күкләрін Қабынды махаббат йылдызым Яқтыртып күңелім күкләрін
Лилия Малыгалиева қолынан келгенше бар кішіге де ярдәм итәргә тырыша. Психологик яктан кішіге ярдәм итү сәләтем бар ди. Кешене ялгыш юлдан саклап кала аласың икән, ярдәм итәргә ашыгырга кирәк ди җырчы. Бигрәк матур хатын кызның бәби көткән мәлләре, әниләрдә, бәбиләрдә гүя дөнья ямнәре. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, мәхәббәт җимеше безне бәхетле итәрбез әле. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, кызыбызны Әлі ванда, әлі манда нишік жетішәдиләр, яратқанға үлгірәләр, бәби көткән әниләр. Бәби көтәбіз әлі біз, бәхет көтәбіз әлі, кызыбызны, улыбызны бәхетле итәрбез әле. Күңелләр тулы сөйеніш, йөрәк тулы ярату, хатын кызны кешеле итә, бала өчен җан ату. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, мәхәббәт җимеше безне бәхетле итәрбез әле. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, кызыбызны, улыбызны бәхетле итәрбез әле. Бала тавышлары белән шатлык тулсын өйләргә, насыйп булсын һәммә безгә бишек җырын көйләргә. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, мәхәббәт җимеше безне бәхетле итәрбез әле. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, кызыбызны, улыбызны бәхетле итәрбез әле. Уңган тырыш ширләребез яхшы әти булырлар, улым кызым өчен рәхмәт диеп кенә торырлар. Яшигәле балаларның рәхәтен күреп кенә, улыбызны, кызыбызны кочаклап үбеп кенә. Яшигәле яратышып, елмаеп көлеп кенә, әти-әни булуларының кадерен белеп кенә. Яшигәле яратышып, елмаеп көлеп кенә, әти-әни булуларының кадерен белеп кенә. Әти-әни булуларының кадерен белеп кенә, кадерен белеп кенә, кадерен белеп кенә. Чолпан Юсупова тапшырыбызда инде күптәннән. Аның коды 201. Шингән чәчәкләр клибы өчен 13-20 номерда тавышлар юлларга онытмагыз. Бәлкимнән нәкъ ул лидерлар рәтендә булырда. Günlerine oluya müzde
Рөстәм Галиев фикеренчә, кеше үз куркуыннан арынып кемнедер коткара ярдәм итә ала икән, димәк ул батыр кеше. Кавышык дип җырлаучы егет өчен тавышлар юлларга онытмагыз, дуслар. Менә шулай, тиз генә 3нче урын иясенә дә килеп җиттек. Клипны бергәләп карыйбыз. Sağındım Sin qayda Bir günü uçraşıp bir günü tabışıp Məngüge qavışıq biz eylə Jili buranlar qar yanlar Kişkirdə bulalmaz uçraşuğa varpaz Jili buranlar qar yanlar Kişkirdə bulalmaz uçraşuğa varpaz Qavışıq Sin qayda Hiç sünəməz, hiç sünəməz Saf hislər, ak hislər Qabızıq biz yanğa Jil buranlar, qar yanlar Kişkirdə bulalmaz uçraşuğa varpaz Jil buranlar, qar yanlar Kişkirdə bulalmaz uçraşuğa varpaz Tabışıq, uçraşıq, qavışıq Tın kişdə, ak tündə, alı tağda Tuz indi bəxitim, tuz indi aşıqıma Otlarga sinimile his salma Jil buranlar, qar yanlar Kişkirdə bulalmaz, uçraşuğa varpaz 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 Kişkirdə bulalmaz, uçraşuğa varpaz Әни безне ике малайны бер ялгызы үстерде. Балалары өчен барына да әзер иде ул. Менә бу батырлык диде Ришат Шәйхетдинов. Җырчының клибын ошатсагыз, 213 кодын юлларга онытмагыз. Менә күрдегезме? Сез тавышлар бирәсез, ә яраткан җырчыларга җиңүчеләр рәтендә 2нче урын иясе сезнең экраннарда. Yüreğinden sızıp taşlarga Durmuş yolu tik başlandığına Nige yalgız şudan başlarga Sin unutma bizni nikah kişi Vəqdələrin yürek türünde Biz babızğanın uşaq dürləp yansın
Kalsın bizden sağınıp süylergen. Sen unutma bizning nikah kişi Vağdaların yürek düğünüde Biz kalızgan uşak dilep yansın Kalsın bizden sağınıp süylergen. Sevgili berilerdegine Niga aşılganını kütmezken Avaralıklar kilse ikev berge Niga jidekleşip ütmezke Sen unutma bizning nikah kişi Vağdaların yürek düğünüde Biz kalızgan uşak dilep yansın Kalsın bizden sağınıp süylergen. Min bitsin tevgi mehabetin Xuday birgen sakla ömürge Dünya bulgaç türlü haller bular Erinde salma siyen kümülge Sen unutma bizning nikah kişi Vağdaların yürek düğünüde Biz kalızgan uşak dirlep yansın Kalsın bizden sağınıp süylergen. Sen unutma bizning nikah kişi Vağdaların yürek düğünüde Biz kalızgan uşak dirlep yansın Kalsın bizden sağınıp süylergen. Biz kalızgan uşak dirlep yansın Kalsın bizden sağınıp süylergen. Kalsın bizden sağınıp süylergen. Автор башкаручы Гүзәлиядән сөйгән ярына нинди бүләк әзерләүе турында сораштым. Җырчының тормыш иптәше ишетмәсен тагын сезгә генә әйтәм. Гүзәлия иренә супер модный наушниклар алырга җыена икән. Ә хәзер дуслар, Балдамай клипы өчен тавышлар юллыйбыз. Топ клипның абсолют лидеры сезнең экраннарда. Biz cennet bizning alda gül Nigalay dip sırap durma özing bil Tırmışыбыз şunday rahat Baldamay Yaşap yatabız tiptirip Hay ay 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 Tırmışыбыз şunday rahat Baldamay Yaşap yatabız tiptirip Hay ay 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 Sızgırgan kübük barajay Gözlerge netimesin dip ayxıday Tırmışыбыз şunday rahat Baldamay Yaşap yatabız tiptirip Hay ay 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 Tırmışыбыз şunday rahat Baldamay Yaşap yatabız tiptirip Hay ay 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 Çatlık bilen yaşayıp gel şulay Başışında balkıp tersin menge yaşay Tırmışыбыз şunday rahat Baldamay Yaşap yatabız tiptirip Hay ay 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 Tırmışыбыз şunday rahat Baldamay
Менә шулай, дуслар, ир-егет булып туу бер эш, әшин ир-егет булу бөтенләй башка. Гүзәл затларыбызга игътибарлы булыйк. 23 февральга кырынгыч бүләк итсәләр дә, 8 мартка алтын беләзек алырга онытмагыз. Бер-берегезне кадерләп, батыр булып яшәгез дигән теләктә мин Айрат Ильясов сезнең белән саулашам. Киләсе очрашуларга кадәр пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.